Hayırlı gün, hürmetli milleteşlerimiz. Bugün bizning studiyamızda qo'noq бар. Ул бик күпләрегезнең яраткан җырчысы, моторҗылары белән халкыбыз күңелендә үз урынын яулаган. Изге ай төркеме белән бөтен дөньяны әйләнеп чыккан безнең җырчыбыз Халидә Бигичева. Хайырлы көн, Халидә ханым. Алейкум ассалам. Сезне студияда күргән мин бик шат. Күптәннән хыялланайдым сезнең белән әңгәмә кырга, менә Аллаһтан насыйп бүген җиткәндер инде, Аллаһка шөкер очраштык. Bir Allah'ın vakti bilen. Мин сезне үзем туган авылыгызда күргәнем бар. Ләкин кырыйдан гына мин ул вакытта өйрәнеп кенә килүче журналист идем. Сез ул вакытта сәхнәне гөрләтеп тора торган җырчы, изгай төркеме кайткан дип безнең Халидә бит ул дип сөйләшкәннәр истә калган. Ләкин ул вакытта сезгә барып дәшергә кыюлык җитмәгән әйе. Менә шулай вакыты бүген булгангадыр инде аның. Халидә ханым. Әйдәгез менә сезнең туган яклар, Нижгар яклары. Иң элек шул туган яктан танышып битик әле. Кайсы авыл, нинди гаилә? Гомумән. Әйе. Түбән Новгород өлкәсе, Кызыл Октябрь районы. Чүнбәли дип йөртәбез инде. Аның бар Чүнбәли дигән, безгә дигән аңлаткан шундый исеме Чүнбәли авылыннан Сиргач яклары бит инде. Әйе. Шунда туып үсеп, гаиләбез безнең әби бабайлы без үстек. Әти, әнием һәм дә 8 бала. Сез ничәнчесе? Мин 4-нче. 4нче бала. Әйе, 4-нче. Халидә ханым, менә Бигичевлар гаиләсе 2 җырчы бергән татар сәнгатенә. Бу инде Хайдар Бигичев турында бераз искә алып китербез, ләкин бүгенге тапшыру аның турында түгел, бүгенге тапшыру сезнең турында. Чөнки без Хайдар абый турында күп беләбез, күп сөйлибез, ләкин сез ничектер Хайдарга күләгәдәрәк карап киләсез, ләкин сезнең җырыгыз, менә сезнең җырны тыңлаган кеше ул инде җырчының тавышын онытмый. Менә шушы җырга моңа мәхәббәт дип әйтим микән, талант дип әйтим микән. Шушы моң сезгә кемнән бирелгән? Аллаһ Тәгаләдән беренче сүздә. Әйе. Беренчесе дөрес, Аллаһ Тәгаләдән, әби бабай, әти әниләрдән. Табигать ял итәдиләр. Менә буыннан буынга. Әйе. Безнең алай түгел икәнне аңлашыла. Әти ягыннан да әни әтисе, әби ягыннан да, әни ягыннан да. Ике яклап та килә. Аны авылның аксакаллары, аның авылның олы кешеләре сөйли иде. Искитәрлек әнинең әтисе һәм дә әтинең әтисе дә, әнисе дә матур көйле булганнар шундый. Моңлы тавышлы булганнар. Әтинең әтисе җырлаганда узып бара торган безнең ерактыр Чүнбәлидән олы юл уза. Трасса шуннан кешеләр туктап тыңлый булганнар. Каян бу тавыш килә, каян бу моң килә дип. Әнинең әтисе җырлаганда клубта пыялалар Зыңгылдап тора булган шундый. Шундый көчле моңлы тавышлы булганнар. Менә шулай бер-берсен әти-әни белән дә бит алар берсен җырмыңны ишетеп, бер-берсен тавышын ишетеп гашыйк булалар. Аның бит шул кызык шул ниләре дә менә Аллаһ Тәгалә язган димәк, Хайдәргә бу дөньяга барлыкка килү. Әти әнинең анда әни яшьләтә кала әнисез. Әни ролен уйный инде. Әни булып туганнарын да һәм дә әтисен дә карый. Бик иртән улгая. Аның җилкәсенә шундый дөньяны алып бару йөк төшә инде. Уланы башкара, уланы үти. Яшьлек күренми бит инде андый балага. Әйе. Аның бит инде балага бит авыр инде аларның барсында булдырырга. Менә шулайга бер заман аның күршендә дус кызы әйдә аулак үй заманында булган бит инде. Шулай җыелышып, очрашып, җырлап. Бер авылданмы булар? Бер авылда. Әйе. Әйдә барык инде, мине ялгызымны гына ибәрмиләр, дус кызым бара алмый. Әйдә инде Рәшидә, әйдә барык инде дип бәйләнеп кала бит инде нигә. Аны беренче генә түгел иде. Мин ничектер һаманда юк, вакытым юк дип аны һаманда успокоить итәйдем, тынычландыра идем. Бу юлы булмады инде ди. Әйдә үземдә бит кызыксанам, үземә дә бит яшь вакыт бит инде. Шулай итеп барган әни бер тапкыр булган шундый аулак иде. Шуны һаманда әти белән алар искә алалар иде, сөйлиләр иде.
Анда менә ир-атлар бер яктарак, хатын-кызлар бер яктарак һәм ортада чаршау бездәдиләр. Бездә дә Шулаймы шулай. чаршау? Чаршау. Уртада чаршау. И бер-берсенә шундый кыска җырлар җырлыйлар. Алар инде тавышны күбесенең ишетеп тавышын таныйлар, кем җырлаганны. Ул тавышка инде аның анда яратыпмы йөрткән, күңеленә хуш килгән ир-атлар арасыннан җавап бирә инде. Әйе. И бер заман әнигә инде бәйләнә җырлы. Әнинең моңлы тавышын менә шул дус кызы белә инде, күрше кызы. Әйдә инде Рәшидә, җырла инде берне, шуның өчен китердем бит сине монда дип. Әни шул җырлап җибәрә. Әни әйтә, мин гел җырлап эш эшлидем ди. Миңа җыр ул не түгел иде ди, менә ничек таныш түгел, әйбер түгел иде ди. Мин бәрәңге арчыганда да, керләр уганда да, һаман да җырлап кына моңга салып, менә шундый сәләтем бар иде ди. И кыска көйләрне инде алар барсы да иштә, исләрендә калдыра, ярата. Әни җырлап җибәрә. Әти шакката шул җырлаган көйгә, тавышка. И барсыннан да сорарга тотына. Син беләсеңме, кем бу? Кем бу? Һәрберсенә таныш булмаган тавыш булып чыга. Беркем дә таный алмый. Соң бит менә мин дә беренче тапкыр ишетәмен, мин бу тавышны ишеткәнем юк иде дип, барда шаккатып кала ир якларында. Әннәр әти тынычлана, минем анда бер двоюродный инде була, сеңлесе утырган, мин алардан беләшерме кем җырлаганны инде дип тынычлана. Шуннан соң сораша беләләр әнинең шул җырлаган иен. Әти шул тавыш белән гашыйк була. Әти әйтә, мин шул минутта, менә шул вакытта йөрәгем әллә эшләп китте ди. Менә бу кызны миңа белергә кирәк, танышырга кирәк дигән фикер башыма керде дип. Менә шуннан гашыйк була. Аннары Ничә ел яшәделәр? алар елларын ничек әйтергә даже безнең инде менә Хәйдәрбез беренче бит инде 49 елдан әтием әле әнием киткәч тә, әнием үлгәч әтием әлдә 12 ел яшәде. Шуннан бит инде гомер буе дип әйтсәм дә ярый, менә мин үземне 70 яшьтән артык, димәк, яшәделәр инде, үлгәннәренә дә вакыт күп битте. Шуннан әти шул дус туганына сорый да, аңлата инде кем икәнен. Әти әйтә, әйдә ни булса да шундый кертеп әнигә күрсәтергә, миңа таныштырырга кирәк инде дип. Әйдә минем кереп чыгар эшем бар дип, ну табып сирен табып инде әнине алып керә ул. Әни өйгә керми, урамда кала. Бар син кербешеңне эшлә дә, мин сине монда көтәм дип кала. Әтинең әнисе чыга да карый. Күрә, әйтә шул әти улына, улым, бу кыз синең тормыш юлыңа кабул булган икән, Аллаһ тәлә бирсә, бик бәхетле булырсың дип. Әнинең сүзе минем өчен бик кадерле иде ди әти. Фатиха. Фатихасы. Безнең менә шул фатихасы булды әнине күреп. Ничек бер күрүдән шулай кеше аңларга тиеш, ничек белә икән, бер искитәрлек менә шундый. Искитәрлек. Әйе. И менә шуннан башка да ибәрәләр бит инде. Шуннан өйләнешәләр. Шуннан соң Хәйдәрбез дөньяга барлыкка килә. Әти бит әле сугыш елларыннан кайткан еллар. Яшьләтә, әле кечкенә бала 18 яшьлек, ул менә шундый сугыш елларына китә, елларын да арттырып, анда күп итеп алар турында язырга да, сөйләргә дә була. Шуннан кайтып та әти әни белән бергә очрашып, һәм дә Хәйдәр бу дөньяга туып бит инде бер макшиса безнең өчен. Әйе. Халида ханым, менә сез 8 бала, 8-гез дә шундый моңлымы? 8 бездә. Безнең гаиләдә менә без әйтәбез, 1-2 Хәйдәр мине дип әйтәбез бит инде. Һәм дә Хәмисә туганым, ул укыды да, ул консерваторияның, һәм дә училищеда укыды. Аннары инде вступительный иде укыды. Ул песни пляс ансамбль татарны инде дә җырлап йөрде. Безнең аның шундый авыр вакыт килеп керде, шундый нигә ул Аллаһ Тәгаләнең юлына китте. Бер Аллаһ Тәгаләнең дуаларында ул абстайыбыз инде безнең бик моңлы көйле. Аны мин менә хәзер уйлыймын, мин Халида Бигичева һәм Хәмисә Бигичева икәнен аңлап, бик күп абстайлар, бик күп безнең хаҗихалар, бик күп безнең апалар аңлар кем турында сүз барганны. Аны шундый мәҗлесләрдә ул абстай итеп, аның көйгә салып мөнәҗәтләрен һәм дә аның җырларын ишеткән кеше шаккатып кала. Аның моңлы тавышына. Ул кайда яши? Ул Казанда яши. Казанда әлбәттә. Аның менә шундый таланты һәм дә һәрберебезнең үзебезгә хас булган тавышы моңы бар. Һәрберебезнең.
Ну, biz әйтәбез бит инде, һәрберсе җырчы булырга тиеш түгелдер. Дөнья Әлбәттә. шулай, әйе. Без Хәйдәр бездән соң инде, Хәйдәр абыебыздан соң барыбызда инде кая инде безгә дигән фикер якында юк дигән. Мин әлбәттә үземне Хәйдәр абыемның шәүләсе дип кенә йөртәм. Хәйдәр Бигишев инде ул татарда опера сәнгатендә, татарда җыр сәнгатендә гомумән бәйләп бетергесез олуг шәһәр. Әйе. Урынжмакта булсын бу Амин. искә алуыбыз. Амин, амин. Аның җырлары теге Татарстан шикләрен узып, Россия шикләрен узып, дөнья күләмендә яңгыраган тавыш, җырчы урынжмакта булсын. Бик яратадыр Хәйдәр Амин, Бигишевне. амин, амин. Халида ханым, менә сезгә әйләнеп кайтсак, сезнең беренче сәхнәгә күтәрелүегез. Менә бу изге ай төркеме булып оешып китүегез. Әйдә шуннан башлыйк әле сөйләшүне. Ярар. Халкның бик яраткан ул изге ай дип бик популяр булды ул заманында. Әйе, Ул әйе. кассетларны күпләп, бөтен машинада шул яңгырар иде. Мондый кассетларда чыгып. Әйе. Аллаһ Тәгаләмә дә рәхмәтлемен. Минем юлыма Равил Кузнецовны биргәненә дә. Аллаһыма бик рәхмәтле. Мин ул вакытларда Казанда яши идем. Инде Риханә туганым, минем аның бик моңлы тавышын әлбәттә ишеткән кешеләр дә бар. Бер араны бергә концертларда биреп йөрдек. Но аның дәвамы булмады, иренә карата. Безнең татар ирләре бит инде көнелчән дә, Әйе. һәм дә менә бирмәде, юлларын ачмады. Гөл үпкәләп, гөл көнләп менә шундыйның холкы иде. Ул ничектер үзе җыр да ярата, моң да ярата, һәм дә яктан гына үзенең янындагы тавышны моңны кадерләмичә генә дигән шикелле. Менә шулайга без аның белән хорга йөридек. Ул вакытта бик көчле шундай хор иде, урыс җыры бит инде хорда. Мәскәүдә хорда. Сез ничек Мәскәүгә китеп бардыгыз? Безнең якны бит инде барда Мәскәүгә озата. Безнең туганнар, безнең апа-абыйлар анда барсы да каядыр бит инде трек кирәк, барып бикрегә әзрәк урнашканчы, нидер ярдәм, каядыр юл күрсәтергә менә шулайга. Безнең нишләптер күбесе безнең мишә Сергаж ягы барда Мәскәү инде. Нижний Новгород, Түбән Новгородта һәм Мәскәү бит инде шул якларда. Минем анда апа-абыйларым бар. Һәм дә инде олыларым да киткән иде бит инде олылар. Әхмәт абыем, Риханә апам. Инде миңа да җиңелрәк булыр дип китәбез бит инде. Туганнар терәк бит инде. Ул шулай барып эшләгән ул вакытларда инде. Общежитие торасың, завод, фабрикаларда эшлисең бит инде шундый лимит кешесе бит андай бүтән тырышлык белән алдык фатирларын да һәм төрле якларында тырышлык белән тырышып. Менә шул вакытларда без хорга йөридек, ни беләндер шөгыльләнергә кирәк. Безгә якын бит яратабыз инде. Әйе, җыр. Без запевалалар идек инде. Безнең инде җырлаганны халык та җыела иде. Мин аны тыеп тора идем, менә бу завод ниләрдә эшләгәндә дә директор заводны әйтә иде. Бу глазасты җырлыймы дип, ана будет битме дип, ана килә иде ул шул концертка. Нидер бер цехларда, ниләрдә булган концертка рәхәтләнеп килә тыңлый иде. Һәм миңа әлдә тагын кызыксынра иде. Анда рус кешеләре татар бер-ике очраса инде цехында. Ул инде туганың кебек. Әйе инде. Туганың, аның артыннан йөрисең ярты көн татарча сөйләшеп, шундый рәхәтләнеп. Монда инде миңа рус кешеләре дә үзеңчә җырла дип бәйләнәләр иде. Бер-ике шунда җырлаган вакытта татар телендәге җырны керттем дә программага. Алар шуны яратып калды, миңа гөл бәйләнәләр иде, үзеңчә җырла дип. Алар шуны кабул итә ди, ярата иде. Безнең моң бар бит, бездәге моң ул аерымча тора. Идрестән дә тыңлата, уйлата, дулкынлата, елата. Әллә нишли бөтен җаныңа кереп чыга. Килә башлый кайсы бер вакыт. Әйе, онытылып аласың. Күкләргә менеп, диңгезләрнең төбенә төшеп китәсең бит, аларны тыңлаганда. Менә шуннан мин шаккатып тора идем. Сез нәрсә соңлыйсыз дип аларга урысча әйтә идем инде. Не важно иде җырлагына дияләр иде миңа шулай. Менә шул директорларым да килеп тыңлый иде. Каягын эшләсәм дә, шуны мин сизә идем. Һәм уйлата иде бит инде ул әйбер. Уйланасың бит инде. Нишләптер хөрмәт итәләр, тыңлыйлар бит, кабул итәләр дип. Менә шулайга җырлап йөргәндә ул вакытлар бит инде безнең яшьлек, туй өстенә туй, туганнар, двоюродныйлар, якыннар барсы да иргә чыга, өйләнә. Кызлар бит инде шул туйларда бер-беребез белән егетләр очрашабыз. Менә шунда җырлаталар иде гел. Анда белеп инде, анда барс туганнар белеп инде. Анда җырламый хәл булмый иде. Анда котлап яшьләрне җырлап бергә кирәк. Әйе, шунда ишетеп алдылар мине Равилның төркемендәге егетләр. Ул вакытта моның төркеме бар иде инде. Аның Ләйсән дигән төркеме бар иде инде. Алар егетләр җырлап йөри булганнар. Һәм дә шунда ишетеп алган, алар килеп Равилга сөйләгәннәр.
Син даже башыңа да кертелмисең, аны аңлап да итмисең, аны тыңлара керек дип моңа килеп сөйләгәннәр. Аларның хатын-кызларны төркемгә алу табу булган. Юк. Ник дисәгез, анда берничә тапкыр булган шулай хатын-кызларны алганнар. Алар озак вакыт үтми өйрәтеп кенә бетерәләр, ергә чыгалар. Ергә чыгып бала көтәләр. Сәхнәгә ярамый бит инде дигән сүз. Туктап торалар инде. Сәхнә шул алга табан барырга тиеш. Анда үзгәреш булырга тиеш түгел инде. Менә шулайга аның инде әйткән бүтән булды. Әйдәгез менә төркем җыябыз ир-атлар белән һәм дә алга табан барабыз. Хатын-кызлар безнең төркемне таркатырга. Шундый. Һәм дә төрле спорлар да була булгандыр. Потому что барда яшьләр бит, яшь вакытлар. Менә шулайга мине аннар инде ул әйтә, юк, син тыңла, аннар әйтерсең. Тыңла булды. Мине берничә тапкыр чакыралар. Телефонымны шул яшьләрдән табып алалар. Мине элек бит домашний телефоннар. Алар бит сер түгел, аларны табарга да була. Шулай миңа шалтыраталар да һаман чакыралар. Юк кына димен. Белмим ничә тапкыр булгандыр, шай юкны гына бердерәмен. Һаман да шундый йөрәккә хис керә. Кем белә, бәлкем җырлары матур, бәлкем уйныйлар матур, бәлкем тегеләй булай дигән фикерләр керә иде. Һәм бер заман шулай ярар, ризалыкны бирдем. Алар Мәскәүнең центрында, улица Правды, шунда анда клублары бар иде, шунда занимательләр иде. Ярар килдем шунда. Менә шулай минем алдымда инде алар бөтен матур нинди бар җырларын барсында җырлап күрсәтеп, миннән сорыйлар инде шул вакытта. Әйдә, сездә инде бер безгә җырлап күрсәтегез. Хәйдәрнең бик яратып калган менә шунда җыры ялгыз аккыш күлләрдә, менә дөньяга чыккан гына иде. Ялгыз аккыш күлләрдә. Мин аны беренче җырлаганда, Хәйдәрнең җырлаганын тыңлаганда, урындыкка менә шулай утырдым, аркам ябышты, мин торып китә алмыймын. Менә шул хәтле хисләр, шул хәтле шундый тирән илләрдә калган иде мой фикерләрдә. Шул җырны озак түгел, бик тиз арада өйрәнеп талдым мин аны. Әле баянчысы уйный да алмый, ул кинәле белми дә. Мин җырлаганда алар шаккатып, бөтен фикерләре буларның әйләнде дә куйды. Алдылар булар. Алдылар. Әйләнеп куйды, бер ни белән Равил юкны гына бедергән Равил да мине белән сезнең вакыт бармы, ниме, тегеләй булай дигән сүзләр белән инде. Менә шулайга шул төркем белән җырлый башладык. Yaktı kıyaş jirgen urlar sibe Balınlarda çerçekte kulban Yıllar üten yürek bıktım dibe Dostlar kitemel belek yolgan Fikirenen bir de tuktamazsın Nini di matulu di
Әлбәттә, безнең ул вакытта Алтынай. Сезгә саулык, бәхет тели ансамбль Алтынай дигән гимн белән шул вакытта Алтынай булып киттек инде без, җырлап йөрибез. Безнең спонсорым иде инде, администратор кем безнең белән шөгыльләнә иде. Ул инде яшь тагын бер төркем без создали. Шул яшьләргә Алтынайны калдырып, без Изгай исемен алдык. Изгай, алтыныбыз булмады, изге булып калыйк дигән фикер миңа туды башыма. Шулай аның гимнда үзгәрми, әлбәттә аның сезгә бәхет саулык тели, ансамбль Изгай дигән генә сүзе генә үзгәрде. Аны беренче концертта курка идек, микенә тирес әйтеп салмыйк дип менә шунда. Ул вакытларда башы фонограмма безнең башта фикердә дә юк иде. Бары тереләтә. Ул бер яхшы школа. Ул миңа мәңгелеккә итте. Менә Аллаһка рәхмәт, Рабилне минем юлыма биреп, менә ул миңа шундый юлларны ачты. Аның матур җырларына мин гашыйк булдым. Беренчедән җырларына, Башта аннан үзенә. аннан үзенә. Ул әйбәт кеше, мин аны бик ни әйтә алмыйм. Ничә ел яшәдегез? Менә бер дә елларны санаганым юк. Юкмы? Гомер буе дип әйтәсем килә. Мин аны бүген дә хөрмәт итәм, бүген дә мин аны исән-имин булуын Аллаһтан сорыйм. Ул хәзер кайда? Ул Камкинода яши, туган авылында шунда яши. Авылга кайтып китте. Без авылда яшидек бит инде. Әсә авылда Без яшәде. аерылганда мин авылдан 3 этажлы үйне, 3 катлыны һәм дә инде анда зимний сатлар белән бар бөтен сөйгәннәрне калдырып чыгып киттем мин анда. Мәскәүгә кире. Кире Мәскәүгә. Менә хәзер Казанга кайттыгыз. Казан нәрсәсе белән тартты? Казан бөтен ягы белән. Казан минем хыялымда гомер буе иде. Мин Казанны сагынып, әлбәттә Хәйдәр абыем әле исән-имин булган вакытларда мин Казанга еш йөри идем. Әле ул общежитиеләрдә булган вакытта мин сагынып килә идем беренчедән абыемны һәм Казанны яратып килә идем. Син бәхетле җан бит дип йөри идем Казан урамнарында. Һәм дә менә инде картайган, олылайган көннәремдә миңа әле бер ел булыр инде килгәнемә шулайдыр, шул тирәләр чамасы. Шул хыялларым дөньяга ашты, мин моңа бик шатмын. Хәйдәр абыем йөргән урамнарда, аның йортлары тирәсеннән, аның зиратендә мин хәзер бик бәхетле менә шулай Хәйдәр абыем янына яшәгән булган булса тагын да әйбәтрәк булыр иде. Тагын да мин кичә генә шуны уйлап яттым. Менә шуны әйтер идем, менә шулай эшлә, менә моны эш, бу файдалы дип, күп киңәшләр белән шундый хәзерге вакытлыча менә белгәннәрем белән күп менең белән безнең икебезнең бер диагноз. Шуңа күрә мин аны хәзер уйлыймын. Икебезнең бер диагноз булганга үзем бит инде төрле якларын эзлим, яшәр өчен, туганнарыма, балаларыма авырлык китермәс өчен төрле якларын караштырасың бит. Менә Хәйдәр абыема шуны әйтер идем дигән һәм дә җырлар белән дә бергә менә шулай. Менә безнең хыялда гына калды, аңа 50 яшь булырга тиеш иде. Һәм дә юбилейна Халидә, давай нинди җырлар әзерлисең, һәм дә нинди берәр җырны икәү җырлыйбыз дигән шундый аның теләкләре бар иде. Мин шуңа да аны бу дөньяда мин калып, дуаларда, хайр садакаларда һәм дә менә шул дөньяга ашмаган кайчан гына очрашырбыз дигән җырны да Хәйдәр абыемның җаны тынычлансын һәм дә шул аның бу дөньяда уйлаган хыяллары ашсын иде дөньяга дигән фикер белән мин аны. Ул минем өчен ул тавышка да нирәк. Но мин аның таналысында, потому что аңа кушылып, әлбәттә, шул аның таналысы белән шул җырны быел күп итеп безнең якларда аны сорадылар. Хәйдәр елы дип бит инде булды бит инде. Хәйдәр абыема 70 яшь булган булыр иде. Әлбәттә, безнең 5 яшь арабыз, миңа 70, Хәйдәр абыема 75. Мин ул җырларны үз репертуарыма керттем һәм быел халык елап аны кабул итте. Безнең якларда Аллаһым гафу итәр инде, мин аны дуга кебек мин аны җырладым. Хәйдәр абыемның рухын шатландырып, менә шушы җырлар белән быел дөньяга ашты. Мин бик шатмын бу әйбергә. Аллаһка шөкер. Амин, амин. Халидә, ник аерылдыгыз? Аерылуның күп итеп яздылар да, күп итеп сөйләделәр дә. Менә шундый сенсацияларны безнең язучылар да ярата бит инде тиз генә күпләп алып, шуны кабатлап. Әлбәттә, менә бу сорау бар бит инде. Аны сез бит халык исеменнән минем белән сөйләшәсез. Аны халык кызыксына. Монда сезнең генә әлбәттә кызыксыну түгел бит бу. Бу халыкның кызыксынуы.
Шуңа күрә мин аңа җавап кайтарга тиешмен. Безнең менә көтмәгәндә тетелде Аллаһның сынавы. Минем 11 ел иде бу. Минем беренче Мәккәгә барырга исәпләрем иде. Аның да менә көтмәгәндә генә килеп керде түгел бу. Безнең бит инде шул вакытта дөньяны яңгыратып эшләгән вакыт иде. Дөньяны яңгыратып әле юлларыбыз ачыла гына иде. Шундый авырлыклардан чыгып, авырлыкларын сөйләп бетергесез. Безнең ул вакытларда аппаратураларны күтәреп йөри идек. Мин ничә белмим анда нинди ни булгандыр, күтәреп гитаралар, колонкалар күтәреп йөргән вакытлар иде. Шунда билләрне бөтен хәлләрне бетереп, Равил үзенә күтәрмәгән, тотмаган колы юктыр, шул гитараларны, опять-ки шул колонкаларны. Ул вакытларда залларда юк иде бит аппаратура. Үзебезнекеләр белән йөридек. Әлбәттә, машинабыз да юк иде. Шундый замана иде. Акча җыеп булмаган вакытлар әле. Менә шулай дөньяга шундый вакытларда менә Рейхан апам дидем бит, көтмәгәндә табиблар ярты ел калды яшәргә диделәр. Ул инде күп еллар көрәште инде шул 4-нче степеньрак белән инде. Күп итеп көрәшеп, һәм дә химияларда алып, операцияларда алып, бөтенләй шундай хәлдә калып, безгә әзер булыгыз дип. Инде шунда елаганымны, шунда Аллаһ Тәгаләдән сораганымны, нишләпсең мин әйтәм, 42 яшендә бер туганым китеп барды. 49 яшендә Хайдар туганыбыз, Әхмәт Хайдар туганыбыз, һәм дә тагын да шулай 50 яшь тумаган Рейхан апам китәргә тиеш икән дип. Шундый фикер башыма керде. Никсең шулай икән безгә язмаган 50-не тутырга. Аллаһ Тәгаләнең йортына барып сорыйм дигән фикер керде. Мин андый менә шундай ничек әйтим, муҗизаларны төшләремдә күрәм. Аны төш дип әйтә алмыйм. Менә шундай башыма килеп керде, мин аннан котыла алмыймын. Аңлыйм барсында. Бара менә шундай көрәш. Беләмен, хәзер шулайга бассам намазга, димәк, үзгә яклары да үзгәрә бит. Тормыш әле яшь вакыт, әле үземә дә 50дә юк бит. Әле дөнья алга табан бара. Мин бит тормыштагы кеше. Менә шундый уйлардан. Һәм дә миңа юлны күрсәттеләр. Миңа кая барганын, нишләргәне. Сәхнәдә калырга маҗырга таба китеп. Миңа күрсәттеләр. Әлбәттә, сынау бик көчле булды. Гөлназ, йөрәгем, сынау бигрәк көчле булды. Шуннан соң мин әле Равилдән сорыйм инде, сорамый йөреңнән барырга ярамый. Ул разый булды. Ул ризалык бирде. Ярар ди, хәзер вроде тынычлык, эшләр мындай юктыр ди, барып килерсең дип нитте. Аңа шуңа да рәхмәт. Менә шул уенда, шул эшендә булган булса, без бүген дә бергә эшләдек тә иде, яшәдек тә иде. Шуннан соң безгә сынау килеп төште. Мин инде Казанга килеп, паспортларымны биреп, безгә инде визалар сорап, уже төркемгә кирдем. Казан аша бардым мин 11-нче елда. Һәм дә паспортларны калдырып барсында все эш төгәлләнгән. Мин инде көтәм генә шушы көнне барырга. Безнең Корбан Рамазан айларында бит инде мин 40 көнлек хаҗны үттем ул айда. Ул елны 11-нче елда. Анда мин төгәлләп, менә бер генә дә гашлыкка булмасын, бер генә дә нидер ялгышлык булмасын, намазымда да, һәм дә менә бөтен үткән ташлар бәрү, әле Харам мәчетендә Кәгъбәтулла ташын әйләнүләрне, Сафа, Мәрфа тауларын, менә бер генә дә хата кимчелек булмасын дип, шул хәтле тырыштым, бузып куймасын, апама сораган шул саулыкка зыян итмәсен дип. Шундый юллар, фикерләр белән. Шул вакытта көтмәгәндә безгә Башкириядан хәбәр килә, шалтыраталар. Безнең сайлаулар, шул сайлауларга сезне сорыйлар дип. Әлбәттә, бик зур акча безгә тәкъдим иттеләр. Ул бит инде благотворительный концерт. Аның газабы да юк дигән шикелле. Хәтта барасың, Кеше җыясы юк. кеше җыясы юк, билет сатылдымы, юкмы, кайгырасы юк. Менә шундый нигә әйбергә Равиланы ишетеп алды. Анда сумма зур гына иде. Мин юк, кызганыч, мин Мәккәгә җыенам дип шунда шатланып, мин бу көннәр була алмыйм, әле үзгәләрне эзләгез дип. Шун Равил ишетеп алып, менә үзгәреп куйды бөтенләй. Үзгәреп куйды. Нишләп син монда акча кулыңа тотканың бармы? Тагы елга барасың. Минем рөхсәтем юк дип тотынды сөйләргә. Равил, алай булмый. Син бүген өйләнәм, иртәгә өйләнмим була бит инде кылып та шулай да. Юк, ул үзенекен генә. Юк, минем рөхсәтем юк.
Мин әйтәм, син рөхсәтне бирдең, мин паспортларны бирдем. Уже виза килде. Алла ярамый шаярыга. Аллаһ Тәгаләнең юлын мин сайлыйм, мин әйтәм, булмый. Менә шул сынау Аллаһныкы булды. Мине дә, Равилне да. Мин дә бит шул вакытта, без бит шул адамнар инде. Бер гөнаһлы Аллаһ Тәгаләнең биргән адамнары. Шул вакытта уйлап, ярар тагылга, әллә минем баруымнан ни ярдәмсең дигән фикердә керүе мөмкин. Мин син нишләрмен? Равилнең сүзләре бу. Мин син нинди андай юлны ачалам инде дигән. Мин син кем дигән фикердә бит керә. Юк, мин үземнең шул ниемдә бик нык тордым. Башны якка тартмадым, Равил барам, сүз дә юк. Әллә нишләп бит дип. Менә шуннан үпкәләпме, белмим, нинди опять Аллаһ Тәгаләнең, әлбәттә Аллаһ Тәгаләнең сынавы тагында. Равилем шул мин Мәккәдә вакытта кирәкмәгән эшләр белән шөгыльләнгән. Шул сынауны үтәлмәде. Анда качка ирле хатыны барсалар да алар бер-берсенә якын килми. Якынлык юк анда. Анда Аллаһка гына якынлык. Бер Аллаһ Тәгаләгә генә. Шундый уйлар, шундый фикерләр, андагы хәлне барган кеше мине аңлый. Шул юлларымны үтеп, кайтып, миңа ике ягында күрсәтте. Апамның сәламәтләнгәнен дә, һәм дә Равилнең кем нинди юллар белән үткәнен дә. Менә барса да сынау, шул сынауны Равилем үтәлмәде, бик кызганыч. Рәйханә туганым минем 18 елда мине белән Аллаһ Тәгаләгә барып рәхмәтләрен әйтеп, бүгенгесе дә исән-имин, хәзер бакчада кайный, Аллаһка шөкер. банкаларны ябып, үсемлекләр үстереп, дөньяга шөкранә кылып, 5 намазда рәхмәтле булып яши. Менә Аллаһ Тәгаләнең нинди бит сынаулары, нинди юллары, ышанырга, ихластан үтәргә генә кирәк аларны. Халида ханым, 2 тапкыр хаҗга барып кайткан хаҗия бит инде хәзер. Аллаһка шөкер, шөкр намазда. Менә 70 яшьлек хатынгызның яшен әйтергә ярамый дисәләр дә, 70 яшьлек юбилейгыз ул бик зур юбилей, бик матур юбилей. Сез әле ялт итеп торасыз, йөзегездә кояш уйный, Аллаһка шөкер. Сәламәтлегегез нык булсын. Иң мөһиме безнең теләк шул. Амин, амин. Әлбәттә 70 яшьлек юбилей була гына узып китмәс. Бу сәхнәдә концерт буларак тамашачыны җыяр дип уйлыйбыз. Гөлназирәгем, анда уйлар, фикерләр бар иде миндә. 60 яшьлек, 65 яшьлек һәм дә 70 яшьлекне үткәрергә дигән фикерем бар иде. Менә көтәмен Аллаһымна һәр намазымда тынычлык дөньяга бир дип. Көтәм шуны, шул хәтле таянам, шул хәтле ышанам, шул хәтле шул тынычлыкны. Менә нишләптер менә шундыйрак вакытларда ниндидер андай әйберләрне яктарак тутасың. Инде шатланып, куанып эшләргә Аллаһым насыйп итсен. Халкыма рәхмәтләремне әйтеп, баш иеп халкыма, мин халкыма бик рәхмәтлемен. Һәр җырым сайын, һәр чыгышым сайын халкыма рәхмәтләремне укыдым. Алар булмаса без юк. Менә сезнең башкарган тегешен бәли җырлары бит инде хәзер башка артистлар алып җырлыйлар. Сезнең күңелегездә менә иң якын, иң кадерлесе кайсысы шул җырларның? Менә Халида Бигичева изге ай дип тараткан, сезне дөньяга таныткан җыр кайсысы дип саныйсыз? Әлбәттә, су буйлап. Аны әнием өйрәтеп калдырган җыр. Без аларны яшьтән ишетеп, һәм дә яратып җырлый идек. Күп ниләр. Шуннан соң югалып китте ул, төште кадер. Әнием аны гел җырлый иде. Яшәгән вакытта, әйтәм, яшьтән мин әниемнең җырлаганын ишетеп, уйнаудан туктап, әни, бу син икәнсең, мин радио җырлый дип йөгереп керә идем. Тәрәзәләр ачык, җәй айларында әнинең тавышын ишетеп, һәм дә тынга калып, әнинең җырлаганын тыңлап тора идем. Әни гел менә әйтәм, мич артында инде безнең кухня дибез бит инде шунда. Аш пешергәндә, нидер эшләр эшләгәндә гел көйгә салып моңлы җырлар. Һәм дә ул җырның бит 3 куплеты. 2 куплетны әни миңа, кызым, менә буларны да өйрән дип өйрәткән иде. Әле җырлыйсымны белмичә. Ул җырны мин җырлармынмы, юкмы, аны белмичә. Кызым, менә шул 2 куплетны да бик матур бит сүзләре дип. Шул 2 куплетын да әни өйрәтеп калдырды. Ул 7 минутлык җыр булды. Алла. Беләсезме, 7 минутлык. Мин әле бер заман килдем студияга язырга, миңа карадылар да, юк. Менә сез менә шул яшел утка карап торыгыз. Менә шул яшел ут сүнсә, син шунда туктыйсың инде. Ярар инде димен. Беләмен, озын бит инде 5 куплетлы, оның бит әле сузара кирәк. Ул бит шунда суза торган җыр. Карыйм, җырлыйм, 1 куплеты, 3 куплеты китте, 4 дә китте инде. Әле сүнми дә бит сүнми. Менә языручылар һәм дә операторлар барса да, без онытылдык быны.
тыңлаганда. Шул хәтле без шумдык җыр моңга. Без онытылдык, без вакытның үткәнен сизмәдек тә диләр. Менә шулай 7 минутлык булып калды да ул. Һәм дә аны тыңлаучылар әйтәләр, без ул вакытта кассеталар иде, дисләргә. Без аны кабат-кабат берничә тапкыр яздырдык. Әле шул 7 минутны кабат-кабат берничә. Әйләнә дә кире чыга шул җыр. Әйләнә дә. Менә шундый ул җырның бу дөньяда минем өчен бик кадерле булуы һәм дә минем яраткан ул җырым. Мин аны тыңлыйм, башкалар җырлаганны да. Һәм дә бик кызганыч шушы җыр белән безнең кызыбыз Сәйдә дә бит инде урын алды. Һәм дә анда беренче каналда минем тавышым яңгырый бит инде. Һәм дә беләм, анда сораганнар бу сезгә кем була? Әниегез, әбигезме, кем бу түгелме? Юк, минем әнием дә җырлый изрәк дип әйтте инде ул. Менә шуннан соң минем Татарстаным мине чакырыр. Сәйдә белән бергә менә шул җырны җырлатыр, һәм дә мине дә танытыр, мине дә искә алыр дип андай хәбәрләр булмады. Андай хәлләр булмады. Нишләптер безнең горурлана белмиләр менә шундый тавыш, шундый җырлар, шундый моңнар белән. Ул җырның менә шунда тууы булды безнең заманның кешеләренә. Ул онытылган, югалган җыр. Аны Халида Бигичева чыгарды дип әйтеп горурланамын. Аллага шөкер. Халида ханым, менә тагын шундый бер Казанга кайттыгыз, бит улыгыз Мәскәүдә калды. Аралашу ничек барасың, сез барасызмы, алар кайталармы? Алар бит хәзер күп. Йөрәгем, менә син ул әйберне беләсең инде, җаныкаем. Мин балакаемны әзрәк Казанда калмас микән дип Казанга да алган идем. Яшәп карады. Ну бит инде Мәскәүдә туып үскән бүтән дуслары, туган кебек дуслары да бар бит инде. Алар да сагынып инде нишләп кенә бетмәделәр. Әйдә, Руслан, кайт инде монда безнең яныбызга дип. Менә шул як җиңде инде. Бер ел яшәп карадылар да Казанда, алар Иннополиста яшәделәр. Матур урында иде, әйбәт иде, барысы да. Безнеке түгел инде, ни гафу ит инде, безгә кунак кайрысың, без сиңа кунак кайрыбыз. Һәм дә шул вакытта мин инде монда вакытлыча гына нигә арендага алган идем. Яши башлаган идем Казанны инде үзем дә аңлар өчен. Ничек кабул итәр мине Казан? Яратырмы, кабул итәрме дип. Әлбәттә кабул иттегез, сезгә рәхмәт. Яратып кабул иттегез. Алар китеп барды инде Мәскәүгә. Хәзер минем өченөгем, Миләүшәм, Җамалиям, Кирамчигым. Алар инде мине Мәскәүдә көтеп тора. Миңа инде Мәскәү белән Казан арасы һәрге заманда бер йөрим. Йөрим. Алар да әле үсеп җитсеннәр. Минем бит әле мин бит яшә бит. Инде Җамалияма минем әле 6 яшь кенә, Кирамчигыма 2 яшь кенә. Мин әле бик яшә бит, яннарында йөгерәйрим. Онытасың 70 яшь икәнеңне. аларны күргәчтен, Аларны күргәчтен менә сагынып яшим тагында кайчан, кай вакытта һәр эшләремне бетереп тагын барып килергә дигән фикерем. Очрашулар насыйп итсен Аллаһ. насыйп итсен. Халида ханым, менә иң зур теләгегез нәрсә бүгенге көндә? Иң зур теләгем теләкләрем әкрен дөньяга ашка бара. Бик Мәккәдә вакытта менә шулай Коръән Кәрим китабын алып укыган кешеләргә карап сокланып тора идем. Араб телендә укыйлар бит. Әле белмисең, аңлыйлармы, юкмы? Әлбәттә укулар гына, һәр хәрефләре. Ничек Аллаһ Тәгалә аларның шул хәрефләре өчен, шул һәр әйткән сүзләре өчен Аллаһ Тәгалә әҗр савабын бирә. Менә шундый теләгем бар иде. Әкрен генә Коръән Кәрим китабын укый башладым.
Менә шул теләкләрем минем бу дөньяга аша бара. Мин бик шатмын. Инде мактанып түгел, әлбәттә. Тагын тирәнрәк мәгънәсен аңлап, тагын да шуларны укып, һәм дә аңлап та. Шундый бик фикерләрем бар. Тагын теләгем умраны гына хәтта үтәргә дигән фикерем бар. Хаҗ юллары булмас, 2 тапкыр иншаллаһ шөкер, умраларны үтәргә дигән фикерләрем бар. Шундый теләкләрем, исән-имин дөнья булсын, туганнарым, дусларым, баланыкларым исән-имин булсын. Һәм дә бик зур теләгем дияр идем, дөньяга тынычлык. Дөньяга тынычлыгын Аллаһым бирсен иде. Шуннан барсы да тора. Дөньяның үзгәреп китүе, матурлыгы, җиңеллеге, һәм дә балалар өчен, оныклар өчен дә тынычлыгы. Менә бит әллә ни куптарылып кына тора бит. Менә шуңа Аллаһым, я Раббим, Аллаһым теләге белән менә күбрәк бу дөньяда бәндә, күбрәк кешеләр Аллаһ Тәгаләнең юлына ялварып, сорап, гафу сорап. Дөньяда бик пычраклык күп дип әйтәсем килә. Дөньяда күп менә әллә ни күрәлмәү, әллә ни кеше яратмау, бик менә шундый әйберләр. Менә үзгәрик. Без Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям дип әйтәбез дә, аның турында күбрәк белеп, аның кем икәнен аңлап, менә ниндидер берәр процентын гына шуларга ошарга тырышып, менә дөньяны үзгәртергә тырышыйк. Үзгәрер иде дөньяда. Менә бу янулар, бу батулар, бу сулар, бу мөгъҗизалар дөньяның тетрәндерер ди, үзгәрер дә иде, бәлкем әзрәк тынычланыр да иде. Аллаһ Тәгалә безне ничек түзә? Безне ничек гафу итә? Менә шуларны күбрәк уйланып, менә шул минем бөтен уйларым шул. Ни бар? Теләкләрем шул. Калганнарын бит Аллаһ Тәгалә бирә. Калганнары тынычлык дөньяда булса әйтәм бит менә. Халкыма да чыгып яңгыратыр идем. Халкыма да бөтен моңнарымны бирергә тырышыр идем. Һәм дә тынычлык кирәк, тынычлык юк. Кемнеңдер шул вакытта йөрәге titrәгән баласы анда кайтырмы, кайтмасы. Кемнекере кайтмады да инде. Менә шундый вакытта ничек син күңелләрен юата аласың? Мин сүз таба алмыймын. Мин андый юлны да таба алмыймын. Андый эшләрне мин аңлата алмыймын да. Дөньяга җир йөзенә тынычлык килсен иде. Сабырлык Аллаһым бирсен иде. Һәм дә бу дөньяда дөньяның ямен тәмен, һәм дә һәр көннең барлыгына шөкранә кылып, шатланып яшәргә. Насыйп булсын Аллаһым. Амин. Халида ханым, туган көнегез узып китсә дә, әле ул бит ел буе дәвам итә, шулай бит. Без сезне котлыйбыз чын күңелдән. Менә гел күңелегездә шундый яхшылык, изгелек, мәрхәмәт булсын. Без сезне яратабыз. Сезнең җырларыгызны кабат-кабат тыңлыйбыз. Һәм менә туган көнегезгә без сезнең менә шушы Коръән Кәрим китабын бүләк итәбез. Машаллах, Исән сау булыйк. Шулай очрашып, аралашып торырга язсын. Амин, амин. Аллаһым рәхмәт итсен. Аллаһның рәхмәтләре булсын, ике дөнья рәхәтен бирсен. Эшегездә гаилә бәхетләре, эшегездә уңышлар, юлларыгызда һәр вакытта да Хызыр Ильясы юлларыгызны ачып җиңеллекләр биреп торсын иншаллаһ. Амин. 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 Рәхмәтләр ясын. Хөрмәтле караучыларыбыз, хөрмәтле милләттәшләребез, бүгенгә менә шулар. Бүген безнең дөнья студиясында кунакта яраткан җырчыбыз Халида ханым Бегишева булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән сау булашам.